Матурлык күзләрне иркәли. Матурлыкны күрә белү һәм аны тудыра алу үзе бер мөгъҗиза. Зур тырышлык белән иҗат ителгән әкияти матурлык һәр кемгә яхшы кәеф бүләк итә. Бу илаһи көчне әйләнә тирәбездән, кешеләрнең эчке дөньясыннан табарга өйрәник. Бер-беребезгә ягымлы булып, якын кешеләребезгә матур сүзләрне әйтергә ашыгыйк. Мәйдан телеканалында Түгәрәк бәхет тапшыруы. Мин Зөлфия Шамсуарова сезне кайнар сәламлим. Хәерле сәгатьтә хатлар уку өлешен башлап җибәрәбез. 14 гыйнвар көнне Биектау районы Зур Битаман авылында яшәүче кадерле әтиебез Галәвиев Билгус Исмәгыйль улының 65 яшьлек юбилее туган көне булып узды. Кадерле әтиебез, без сине чын күңелдән туган көнең белән котлыйбыз. Әтиебез гомер буе авылда яшәде, авыл хуҗалыгында баш инженер булып эшләде. Үзенә гомер юлдашы итеп тә ул Битаманның иң чибәр кызын әниебез Мәрьямне сайлаган. Алар бүген Аллага шөкер 42 елдан артык бергә тигезлектә, татулыкта яшиләр. Без 3 балага матур тәрбия биреп, кеше иттеләр. Рәхмәт аларга барысы өчен дә. Әтиебез гомер юлың якты үлге итеп алырлык, меңнәргә үрнәк булырлык. Әниебез белән безне кадерләп үстереп, үз юлыбызга аяк басарга булышканың, яратып, сөеп, аталарча кайгыртканың, гаделлеккә өйрәткәнең өчен зур рәхмәт сиңа. Без барыбыз да тормышта үз юлыбызны таптык, сезнең йөзгә кызыллык китермәскә тырыштык. Син әти безнең өчен һәр чак олы җанлы, киң күңелле кеше, таянычыбыз, ышанычыбыз, киңәшчебез, яшәү өлгебез. Алдагы көннәреңдә дә сау сәламәт булып, безнең шатлыкларга сөенеп яшәргә язсын иде. Барысы өчен дә мең рәхмәтләр сиңа. Сиңа исәнлек, саулык, җан тынычлыгы, озын гомер, ак бәхетләр телибез. Көннәрең бары тик шатлыкта гына үтсеннәр. Безне сөендереп, озын-озак яшә. Маңгайыңда сырлар, үткән еллар, борчуларың изе, ак чәчең. Барлык балаң әти рәхмәт әйтә, котлы булсын 65 яшең. Сәламәт бул, гөл елмаеп яшә, бәхет кунсын күңел түренә. Барыбызга канат, терәк булып, талмый атла гомер үренә. Иң изге теләкләр белән тормыш иптәшең Мәрьям, балаларың Энҗе, Сергей, Гөлкәй, Рушан, Фирдүс, Рамилә һәм оныкларың Арсен, Эрнест, Шамил, Камил, Мәдинә, Аделина. Хөрмәтле юбилярыбыз, безнең иҗат төркемебез дә ихластан теләкләргә кушыла. Мәйдан телеканалында әлеге җыр бүген сезнең хөрмәткә яңгырый. Кадерлегенә гомереңә бүген тагы бер ел өстәлә. Өстә Худай бәхет өеп, кайгы хәсрәтеңне өстәмә. Яшә җирдә бүгенгедәй икебез, яшә рәхәт кайгы белмәдә. Гомер бит ул бик тә газиз, бик тә газиз. Кадерлегенә кемгәдә гомер бит ул бик тә газиз, бик тә газиз. Бик кадерлегенә кемгәдә
кадерлегенне гомереңнең Unut әле авыр чакларын Искә алык бүген бергә Үткәннәрнең яхшы якларын Яшьләр җирдә бүген генә икән Яшьләр рәхәт кайгы белмәдә Гомер бит ул бик тә газиз Бик кадерлегенне кемгә Гомер бит ул бик тә газиз Бик кадерлегенне кемгә Бик кадерлегенне гомереңә Бүген тагы бер ел өстәлә Өстә Ходай бәхет өйбе Кайгы хәсрәт кенә өстәмә Яшьләр җирдә бүген генә икән Яшьләр рәхәт кайгы белмәдә Гомер бит ул бик тә газиз Бик кадерлегенне кемгә Гомер бит ул бик тә газиз Бик кадерлегенне кемгә Бик кадерлегенне кемгә Кадерле әни хөрмәтенә атап язылган бик күркәм хатыбыз бар. Әгерҗе районы Исәнбәй авылында гомер итүче тормыш иптәшем, кадерле әниебез, әбекәебез Гөлия Индус кызы Вәлиеваны 55 яшьлек юбилее белән ихлас күңелдән котлыйбыз. Әнкәй, син кояш нурлары ак карларны, пак җаннарны җылыткан көндә якты дөньяга килгән улуг бәйрәмең юбилеең белән тәбриклибез. Җир йөзендә әнидән дә якын, рәхимле, мәхәббәтле, олы җанлы зат юктыр. Дөньяның рәхәтен, тормышның михнәтен, күңелнең сафлыгын, намусның паклыгын аңларга өйрәтүче, күкрәк сөте белән иман иңдерүче әни. Син дөньяда иң затлы, саваплы кешеләрнең берседер. Без сине чиксез хөрмәт итәбез, чын йөрәктән яратабыз. Әнкәй, сиңа озын гомер, тән сихәтлеге, саулык, күңелнең тынычлыгы, җан җылысының нуры сүнмичә, сүрелмичә, без балаларыңа, әтиебезгә яшәеш чыганагы булып бәхеттә яшәвеңне телибез. Изге дугаң һәр чак саклый безне, салкын җилдән, явыз дошманнан. Син булмасаң без соң нишләр идек, исәнлек сорыйбыз сиңа Ходайдан. Ак бәхетләр юлдаш булсын сиңа, көннәреңне шатлык бизәсен. Сәламәтлек үзе бәхет бит ул, Ходай шуннан мәхрүм итмәсен. Иң изге теләкләр белән тормыш иптәшең Файз Рахман, Алсу, Айдар, оныкларың Иделия, Нурислам. Бер кычак чәчәк бәйләме кебек кабул итеп алыгыз әлеге котлау бүләген. Мәйдан телеканалында яңгыраячак җырлар бәйрәмнәрегезне тагын да ямьләндерсен. Кояш кебек нурлы әниемә Багышлыйсым килә җырманы Синең янда һәр чак җылы әни Яктыртасың барыр юлымны Синең янда һәр чак җылы әни Яктыртасың барыр юлымны Алтын киңәшләрен бирергә дә Юлатырга һәр чак әзерсин Сау сәламәт булып яшә әни
дұға итеп тілек тілеймін. Сау сәлемет болып яша әни, дұға итеп тілек тілеймін. Әни, қадірлім сен менің, бүләк етем сиңа жырымды. Әни, қадірлім сен менің, бүләк етем сиңа жырымды. Gözlerinde yaktı nurlar bulsun, hem sönmesin ümit şatqısı. Rahmet siңа барсы үшін әни, yıldızlarının сен ең яқтысы. Rahmet siңа барсы үшін әни, yıldızlarının сен ең яқтысы. Әни, қадірлім сен менің, бүләк етем сиңа жырымды. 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 Бүләк етем сиңа жырымды. Тагын бір тамашачыбызны сөендірейік. Казанда туып үскен яраткан абыйыбызның, кадірлі әтиебезнең, гаилә башлыгының, Зарипов Айдар Салих улының 10 гыйнвар көнне туган көне булып узды. Ул мәктәпне бетереп армия сафларында хезмәт итте. Кадірлі Айдарыбыз әтисе һөнәрен дәвам итеп машина йөртүче булып эшләде. Гомер буе юл патшасы булды. Шын иратка хас булганча йорт салып, агач утыртып, акыллы 2 шибәр кыз үстереп, тирә-юндәгеләргә үрнәк булды. Сиңа гомер буе бар эшләреңдә яраткан хәләл җифетең Люция төп терәк булды. Бездән сиңа бүген иң изге теләк, яраткан хәләл җифетең белән бергә кызларыңның бәхетенә сөенеп, гомер буе кулга-кул тотынышып, тигезлектә һәм тынычлыкта озын гомер кичерергә насыйп булсын. Барлык туганнары, якыннары исеменнән хәләл җифете Люция, кызлары Эльвина, Алинә, сеңлесе Миләүшә. Без дә хөрмәтле Зарипов Айдар Салих улын чын күңелдән тәбриклибез. Әлеге җырны бүген сезгә бүләк итәбез. Киттек! Кеше килә дөньяга, кычкырып аваз сала. Яшәвендә яши шул, давыл сыман исе китеп юк барга. Яшьлеге артта кала,
Кеше каядыр чаба Нишләргә белмәгән чак Иге уйламый игелек юлын сайла Шөкер итик шатлыкта Сабыр итик кайгыда Гомерләр бик тиз үтә Бәхетле итәргә көткән күңелләрне Бер тамчы сөю җитә Шөкер итик шатлыкта Сабыр итик кайгыда Гомерләр бик тиз үтә Бәхетле итәргә көткән күңелләрне Бер тамчы сөю җитә Кошлар кайткач ояга Моңнар тула урамга Яле әйләнеп кара Үткән юлыңа үзеңнән соң ни кала Язым кошлардай сайра Күзләр киләсен уйла Нишләргә белмәгән чак Иге уйламый игелек юлын сайла Шөкер итик шатлыкта Сабыр итик кайгыда Гомерләр бик тиз үтә Бәхетле итәргә көткән күңелләрне Бер тамчы сөю җитә Шөкер итик шатлыкта Сабыр итик кайгыда Гомерләр бик тиз үтә Бәхетле итәргә көткән күңелләрне Бер тамчы сөю җитә Шатлыкта, сабыр итик кайгыда Гомерләр бик тиз үтә Бәхетле итәргә көткән күңелләрне Бер тамчы сөю җитә Шөкер итик шатлыкта, сабыр итик кайгыда Гомерләр бик тиз үтә Көткән күңелләрне Бер тамчы сөю җитә Бүгенге тапшыруга килгән кунакларыбыз, татар эстрадасында инде танылып өлгергән популяр җырчыларыбыз, иң матур парларыбызның берсе, Рәшит Вахапов фестивале лауреатлары Гөлсирин Абдуллина һәм Азат Абитов. Сезне кайнар сәламлибез. Исәнмесез. Сез шул кадәр талантлы гаилә, хәтта туган көннәрегез дә көн аралаш булып чыкты. МАЙДАН телеканалыннан да кайнар котлауларны кабул итегез. Рәхмәт бик зур. Без сезне күптән күзәтеп киләбез, иҗатыгызга гашыйк. МАЙДАН телеканалы Түгәрәк бәхет тапшыруы котлаулар ярата. Гөлсиринне романтик, ә Азатны практик дип беләбез. Ә менә якыннарыгызны, бер-берегезне бәйрәмнәрдә ничек котлыйсыз? Якыннарыбызны без төпләп котларга тырышабыз. Һәрберсенә үзенчәлекле бүләкләр эзлибез. Инде бер-беребезгә килгәндә монда мин корырак, Гөлсирин менә матур итеп котлый бирә инде.
Романтик. Сез мәхәббәт хакында күп җырлыйсыз, ләкин бер караштан булмаган мәхәббәтләр дә бар. Сезнең фикерегез ничек икән? Хисләр дуслыктан тирән мәхәббәткә кадәр ничек үсәләр икән? Аны инде гади сүзләр белән аңлатып булмастыр инде. Ул Чөнки без Азат белән икебез дә шын дуслар идек баштан. әллә дуслардыр инде. Аллага шөкер. Менә мин кызлар белән уртак тел таба алмыйм дип тә уйлыйдым элегрәк. Чөнки егетләр белән уртак тел табуы җиңелрәк. Һәм инде менә Азат белән бик якын дуслар булып киттек без Вахапов фестиваленә бергә эшли башлагач. Һәм инде үз серләремне Азатка сөйли башладым, Азат миңа үз серләрен сөйли башлады. Ничектер шуннан инде бер-беребезгә ышану, таяну дигән нәрсәләр барлыкка килде. Шуннан инде менә чын дуслык барлыкка килеп, үзебез дә белмичә калдык, ничек без парлап йөри башлаган безне булып. Шуның өчен сезнең сорауга тәгәле җавап та бирә алмыйсыздар инде без. Азат, син Гөлсиринге тәкъдимне сәхнәдә ясадың. Тормышыгызда еш креативлык күрсәтәсезме? Романтик креативларны мин еш күрсәтмим инде. Тырышам инде мин әлбәттә. Башка нәрсәгә килгәндә, мәсәлән, эшкә килгәндә дә мин инде креативлык күрсәтергә тырышам. Гөлсиринде аны әйткәл инде миңа син дигел нәрсә уйлап табасың ди. Мәсәлән, кар чистартканда да мин нәрсә уйлап табарга тырышам, җиңелрәк булсын өчен. Ул яктан менә креативлык бар дип саныйм инде. Мин эшенә кирип нәрсәдер эшләргә тырышам. Бөтен нәрсә түгел булырга тиеш минемчә. Азат инде җиңеллекне карый. Мәсәлән, шундыйлардан инде. Димәк, Гөлсирин сине татлы сүзләр әйтә белмисең дип гаепли. Тикшереп карыйк әле. Мәйдан телеканалы аша Түгәрәк бәхет тапшыруында яраткан тамашачыларыгызга татлы сүзләрегезне җиткерегез әле. Яраткан тамашачыларыбыз сезгә барыгызга да беренчедән саулык телисе килә. Бәхетле яшәгез, яратып яшәгез. Барлык кешегә сөйләмәгән хыялларыгыз чынга ашсын. Аны бу сүзләр миңа Гөлсирин өйрәтте. Ул дөреслекне генә сөйли, шуның өчен сезгә шуны телисе килә. Хөрмәтле тамашачылар, сезгә барыгызга да бәхет, шатлык, озын гомер телим. Күкләребез аяз, тыныч булсын иде. Бер-берегезне яратып, хөрмәт итеп, дус мөнәсәбәттә яшәргә язсын. Сыман, изләремдә хаман, син дип хыялланып йөргәнем. Түгел берәүне дә, бары сине генә, ярый әле күргән күзләрем. Әйрәкләр яна, узакта бара, безнең вәгъдәләрнең аклары. Нинди юлы бәхет, икәү җитәкләшеп, гомер юлы буйлап атлавы. Минем күңелемне, бөтен серләремне берсен генә аңлый белүче. Булмастыр ул бүтән, сине шулай иркәм, минем кебек өзелеп сөюче. Әйрәкләр яна, узакта бара, безнең вәгъдәләрнең аклары. Нинди юлы бәхет, икәү җитәкләшеп, гомер юлы буйлап атлавы. Әйрәкләр яна, узакта бара, безнең вәгъдәләрнең аклары. Нинди юлы бәхет, икәү җитәкләшеп, гомер юлы буйлап атлавы.
Гомер гомеремә тәуге сөюемдә соңгысы да бары син генә Бөтенес өчен иң кадерле кешем рәхмәтләрем яусын үзеңә Әйрәкләр яна Узата бара Безнең вәгъдәләрнең аклары Нинди юлы бәхет икәү җитәкләшеп Гомер юлы буела атлауга Әйрәкләр яна узата бара Безнең вәгъдәләрнең аклары Нинди юлы бәхет икәү җитәкләшеп Гомер юлы буела атлауга Нинди юлы бәхет икәү җитәкләшеп Гомер юлы буела атлауга Мәйдан телеканалы кышның матур көннәрендә гомер бәйрәмнәрен билгеләп үткән һәр кешене ихлас тәбрикли. Редакциябезгә Instagram шилтәрендә килгән язмаларыгызны укыйбыз. Тамашачыларыбызның Мәйдан телеканалы белән бер дулкында булулары аеруча сөендерә. Языгыз, без сезнең белән һәр вакыт элемтәдә. Ә иң мөһиме, якыннарыгызны сөендереп, Мәйдан.тв сайты аша Түгәрәк бәхет тапшыруына хатларыгызны юллагыз. Белешмәләр өчен телефон 212 27. Бәхет өчен җылы бер сүз, елмаю кирәк адәм баласына. Киләсе атнага кадәр без сезнең белән сау булашабыз.